Сәлем достар! Эфирда яшьлек тавышы һәм аны алып баручы мен Мөнир Буратино. Бүген дуслар мультфильмнар турында сөйләшербез. Болашакта яратып карый торган Карлсон Винни-Пухны искә алырбыз. Хәзерге заманча мультфильмнар турында да аралашырбыз. Хит парадыбыз резидентлары кайсылары күбрәк ошый икән. Хәзер белербез. Шулай итеп киттек. Хит парадыбызның бер резиденты белән саублашабыз. Әлеге җырны яшьлек тавышында соңгы тапкыр тыңлап узыйк. Карыйбыз. Тышта юлда машиналар, синдә миндә проблемалар. Минем уйда ноталар, ә синдә белмим нәрсәләр. Һәр нәрсәгә мине әрлисең, ә дөресен син белмисең. Күңелемдә утлар яна, тик син генә күрмисең. Ярдәм ит миңа, сине онытырга. Кулыңны сузма, сау бул диген миңа. Киттем ерак җирләргә, матур илләргә, сандугачлар тыңларга, шын сөюне эзләргә. Сезне синдерергә ашыгам. Әйе, хит парадыбызга тагын бер талант иясе кушыла. Җырны ошатсагыз, 1320 номерына тавыш сүзе белән башлап, резидентның кодын язып тавышлар юлларга онытмагыз. Yetşumudan izgelenip dallar, başların yiyenler dulkınğa. Dulkınlar dalının göz yaşların, sağışların ilde okkanğa. Dulkınlar dalının göz yaşların, sağışların ilde okkanğa. Sine gine oylap yanıp yaşayım, düşlerimde işten davlaşağına. Sin bulama barı dünyama dur, ümit edip yaşayım kavuşuna. Sine gine oylap yanıp yaşayım, düşlerimde işten davlaşağına. Yaşaume Yıraklardan qaytkan qırı qazları, onlarda bit borsuz yaşamay. Yıraklardan qaytkan qırı qazları, onlarda bit borsuz yaşamay. Sine gine oylap yanıp yaşayım, düşlerimde iştem davlaşığına. Berileler üzenge, Sigen kişi düze sabır ide, Xudo yerden birsin tüzgenge. Sigen kişi düze sabır ide, Xudo yerden birsin tüzgenge. Sine gine oylap yanıp yaşayım, düşlerimde işten davışığına.
Люцема Беракшина. Кызларым нинди мультик караса, шундыйны карыйм дип елмайды. Ә кичкенә вакытта ул Фунтик һәм Нупагадины яратып караган. Хәзер Люцианың кадерле шул үзем дә дип исемләнгән җырын тыңлыйбыз һәм тавышлар юлларга онытмыйбыз. Хит пардабызның игезәк кызлары Регина һәм Венера Ахмеровлар икесе дә бер үк мультфильмнар карап үскән. Ул яктан безнең проблемалар булмады. Икебезгә дә бер үк әкиятләр ошыйды. Ди кызлар. Дуэт өчен 13-20 номерда тавыш сүзе белән башлап 073 коды белән тавышлар юлларга онытмагыз. Şaşık bulup üstüm Üzüm olsun min üzüm ol Kaldırma yıllar tuzağını
Совет чорындагы мультиклардан да матураклары юк инде, диде Нур Еламанов. Шын талант ияләре ясаган Простоквашино, Винни-Пухлар хәзерге мәгънәсез мультфильмнардан яхшырак. Заманча мультиклар балаларны нәрсәгә өйрәтә алсын, диде җырчыбыз. Ә хәзер аның үзен тыңлап китик. Төнге күктән орлы ай, миңа сагышлы карый. Карашларың күз алдыңда, йөрәк елый. Төнге күктән орлы ай, безнең хисләрне саклый. Хәлемне җиңеләйтеп, берне елмай. Чәчәкләр синең өчен, син минем бердән берем. Ярсыма, елама бәгърем, гафу ит җаным. Ак чәчәкләр синең өчен, син минем бердән берем. Ярсыма, елама бәгърем, гафу ит җаным. Сагынам, сиңа генә ашыгам. Ак буран җилләр аша, сиңа барам. Төнге күктән орлы ай, безнең хисләрне саклый. Илем очып сиңа иркем, берне елмай. Ак чәчәкләр синең өчен, син минем бердән берем. Ярсыма, елама бәгърем, гафу ит җаным. Ак чәчәкләр синең өчен, син минем бердән берем. Ярсыма, елама бәгърем, гафу ит җаным. Мин сагынам, түзә алмыйм, сине уйлап, йөрәк сызлый. Чәчәкләр синең өчен, син минем бердән берем. Ярсыма, елама бәгърем, гафу ит җаным. Ак чәчәкләр синең өчен, син минем бердән берем. Ярсыма, елама бәгърем, гафу ит җаным. Эльвира Кашапова Совет мультфильмнарын ярата. Алар яхшылыкка, дус тату яшәргә өйрәтә. Аларның геройлары да матур ясалган. Алсу битле, елмайчан, сөйкемле булалар, дип сөйләде ул. Синең өчен генә дип җырлаучы Эльвира сезнең экраннарда. Карыйбыз һәм тавышлар ялыйбыз.
Şeşkelerdey nazlarına erip gidem kömülem Berlegenle bergende Kız salinde bergende Siyular kiyuları Senin eşin gene Kızarıp pişten jemişler İrine rengine teme Sen bulganıga gelip akşaday Güzellerinin güzeli Berlegenle bergende Kız salinde bergende Siyular kiyuları Senin eşin gene Berlegenle bergende Kız salinde bergende Siyular kiyuları Senin eşin gene Şeşke bulup bir üzüne Ödemeli, giyileli Cennet bakşası işige Bergele boş ideli Berlegenle bergende Kız salinde bergende Siyular kiyuları Senin eşin gene Berlegenle bergende Kız salinde bergende Siyular kiyuları Senin eşin gene Senin eşin gene Senin eşin gene Aygül Mullagilдина fikrinче бар мультфильмларда бик матур. Ничә яшьтә булуыма карамастан, мин мультфильмнар караудан туктамаячакмын, диде Айгөл. Җырчы өчен тавышлар юлларга телисез икән, 1320 номерда тавыш 070 кодын юллагыз. Canım işlerine Kışkırırma işitele gidip ya bulmasam Jidenin gezgişip minkilerime Senin yanına Kışkırırma
kişip min kilirmen senin yanına. Kışkırırman işitirle gitip ya bulmasa Jide dengiz kişip min kilirmen senin yanına. Eğer adaşsam sana varır yolda yaki batsam dengiz toqınında meni yo'qolsam sen son işlersin. Şakırırsın mı işitirle gitip ya bulmasa Jide dengiz kişip kelirsin mi benim yanıma. Şakırırsın mı işitirle gitip ya bulmasa Jide dengiz kişip kelirsin mi benim yanıma. Kelirsin mi benim yanıma. Gelirsin mi benim yanıma. Gelirsin mi benim yanıma. Bazarбай Бекчентаев zamança multfilmlarda ko'proq yarata, lekin robotlar Barbie'lar turunda multiklar ona oşamay. Ma'nali do'st atu yashargan davshi multfilmlarni qorayim, deydi jirshi. Bazarбай Bекчентаев uchun 1320 nomerda tovush 074 kodini yozib jibarib, tovush bera olasiz. Uğramlarda sensiz yalğız yürüyüm. Otlar yana balxıb xəride. Tərəzələrdən güllər sap nur suzar. Şəşəkləri sində ilə ilə. Tərəzələrdən güllər sap nur suzar. Şəşəkləri sində ilə ilə. Ayrılıp yollar öttü yıllar. Sular sımon aktı ömürde.
ырмaqlarga taban talpına bit көңілләледә Хәтер күзгем шәүләң шагылдыра Мин сагынам сине Ләйлә Хәтер күзгем шәүләң шагылдыра Мин сагынам сине Ләйлә Хәтер күзгем шәүләң шагылдыра Мин сагынам сине Ләйлә Мин сагынам сине Ләйлә Ришат Шәйхетдинов балачакта караган мультфильмнарын телевизорда күрсә, бар дөньясын онытып телевизор каршында утырырга мөмкин. Шулай ук җырчы улы караган заманча мультикларны да карыйм диде. Ришат өчен 1320 номерына тавыш 072 коды белән тавышлар юлый аласыз. Хит парадыбызның беренче эшлеген ачып җибәрәбез. 3нче урын иясе. Aşkıma seni meni yuğaldırga Yüreğinden sızıp taşlarga Durmuş yolu tik başlandığına Nige yalğız şudan başlarga Sen unutma bizning nikah kişi Vağdalarin yürek türünde Biz qabızgan uşak dürlep yansın Qalsın bizden sağınıp süylerge Sen unutma bizning nikah kişi Vağdalarin yürek türünde Biz qabızgan uşak dürlep yansın Qalsın bizden sağınıp süylerge Sevgili berelerdegine Niga aşılganını kütmezke Ağırlıklar kilse ikev berge Niga jitekleşip ütmezke Sen unutma bizning nikah kişi Vağdalarin yürek türünde Biz qabızgan uşak dürlep yansın Qalsın bizden sağınıp süylerge Min bitsin tevgi mehabetin Xuday birgen saqla ömürge Dünya bulgaç türlü haller bular Erinde salma siyen köngülge Sen unutma bizning nikah kişi Vağdalarin yürek türünde Biz qabızgan uşak dürlep yansın Qalsın bizden sağınıp süylerge Sen unutma bizning nikah kişi Vağdalarin yürek türünde Biz qabızgan uşak dürlep yansın Qalsın bizden sağınıp süylerge Biz qabızgan uşak dürlep yansın Qalsın bizden sağınıp süylerge Qalsın bizden sağınıp süylerge
Тизден татар эстрадасын TMTV премияларын тапшыру тантанасы гүрлетешек. Иң тіке образлары, иң шәп тауыш ияләре барысы бір жерде жиылачак. Билетлар инде сатуда. Белешмәләр өчен телефон 297 43 77. Ә хәзер Айгөл Мустафинаның йөрәгемдә туган авылым җырын тыңлый. Көмеш медаль иясен каршы алыгыз. Uzatalar mini sipap şaşırlarımdan sağışlanmasın manlanma sağışlarda doğan manlarımda yüzük qaytarmın min tanlar doğanda Bik sağındım oğlum Bedre tağlarına Jamalı hem şekür çişmesin Yürek tıngı bilmez Janğa siket inmez İzgi sularını içmezsen İzgi sularını içmezsen Sıyın asım ağalım Dağlar kaşağına Çişme sular yuva İdegin Üzeklerinize Sannu açılar mına Şular jırın yoldaş İkermen Üzeklerinize Sannu açılar mına Şular jırın yoldaş Sağışlarda doğan Manlarımda yüzük Qaytırma midanlar Doğanda Sağışlarda doğan Manlarımda yüzük Qaytırma midanlar Doğanda Qaytırma midanlar Doğanda Qaytırma midanlar Doğanda Яшьлек тавышы хит парады резидентларын ашатасыз икән, тавышлар юлларга онытмагыз дуслар. 1320 номерына тавыш сүзе белән башлап, җырчының кодын юллагыз яки TMTV каналының официаль сайтына кирип тавыш бире аласыз. Ә хәзер чираттагы резидентыбызны тыңлап китик. Алкышлар, алкышлар, алкышлар дуслар! Абсолют лидер сезнең экраннарда.
Шулай итеп тапшыруыбызның ахырына да килеп җиттек. Студентларыбыз белән таныштырдым. Премьераны күрсәттем. Хәзер саулашсам да була. Күңелле яллар, яхшы кәеф теләп, мин Мөнир Буратино сезнең белән саулашам. Пока-пока. Алып баручыларның кызыклы образы өчен supercostume.ru кибетенә рәхмәтебезне белдерәбез. Supercostume.ru'да карнавал костюмнарының, аксессуарларының киң ассортименты. Белешмәләр өчен телефон 226 40 90. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап-ателье. Это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап-ателье.